Раил, сезне театрның моңлы сандугачы буларак беләбез. Җырлау сәләте сезгә кемнән күчте? Беренче чиратта ул нәселдән килә дип уйлыйм. Табигатьтән, авыл мохитеннән, туган якның сулары, аның һавасы, бөтенесе шулай сеңеп, нәселдән нәселгә миңа да күчкәндер дип уйлыйм. Чөнки безнең нәселдә әтием яклап, әтием дә җырлый, аннары әтиемнең абыйсы шагыйрь Таһир Шамсуаров та җырлый, һәм әни яклап бабай бик моңлы булган, бик матур җырлады. Минем үзем дә җырлаган ишеткән бар бабайның, олы булса да, бик бәгырьләргә үтеп җырлый торган иде, күңелгә керә иде аның моңы. Элеккедән теге аның ул җырлаганда, ул заманның менә бөтен ул күргән әйберләрне күргән шикелле була иде ул җырлаганда. Менә шундый әле бабайның бер сәләте бар иде. Менә мәсәлән, бер нәрсә эшләгәндә, мәсәлән, мунча печи чыгарганда, алда ул үзенә үзе сызгыра иде. Ул сызгарганда һәм сызгарганда моңлы сандугач шикелле сызгыра иде. Мөкиббән китеп, бабайны тыңлап тора идем. Ә ни өчен тормышыгызны җыр сәнгате белән түгел, нәкъ менә театр сәнгате белән бәйләргә булдыгыз? Бу сорауга мин шулай дип җавап бирер идем. Мин үзем бик теләгән идем. Җырлыйсым килеп тора иде. Минем җырламыйча торган вакытым бик әз иде, гел җырлый идем мин. Менә нинди халәт булса да җырлый идем инде. Менә хәзер нишләптер ул күбрәк теге менә шулай мыгырданып, моңланып йөргә генә калды. Менә хәзерге вакытта һәм бәлки шулай кирәк булгандыр, Аллаһ Тәгалә шулай әйткәндер, синең урының театрда булырга тиеш дип. Гәрчә мин үзем теге күбрәк музыка ягын күбрәк теләгән булса да, менә шулай Аллаһ Тәгалә мине бу елга юкка гына кертеп җибәрмәгәндер дип уйлыйм. Аның берәр хикмәте бардыр дип уйлыйм. Димәк, сез театрга кирәк. Әйе. Тамашачы сезне күбрәк лирик, романтик рольләрдә күрергә күнеккән. Тормышта да сезнең холкыгыз әлеге образларга охшашмы? Менә шулайрак килеп чыга. Нишләптер мине рольләрем, әллә мин аларны эзләп табам икән, әллә алар мине эзләп табам икән. Нишләптер без туры киләбез бер-беребез белән. Менә җырлы булса да, менә шулай табигате белән булса да, нәрсәсе белән генә булса да, миңа хас сыйфатлары бар. Әгәр дә булмаса да, менә уйный, ништер ул сыйфатлар ачылып китә. Ул персонажларны менә шулай. Менә бундай икән бу персонаж дисәң аннары. Менә шундый кызык урыннар килеп чыга тормышта. Димәк, сез тормышта да шундый ук нечкә күңелле һәм йомшак холкыгыз белән. Менә күбесенчә әйе, мин шулайрак. Гәрчә мин хәзер бераз үзгәрдем. Нишләптер бераз кеше үзгәрә икән ул. Яши, бераз катлана димме инде. Юраклаша тормышка. Бәлки шулайдыр. Сез театр артисты, шул ук вакытта гаилә башлыгы да. Артистлар бик нечкә күңелле, эмоциональ халык бит инде әйткәнебезчә. Ике иҗади шәхес гаиләдә туган катлаулы мәсьәләләрне ничек хәл итә? Без инде шул уртага салып, бөтен тәртибенә туры китереп, уртага салып хәл итәргә тырышабыз. Чөнки инде мин бәләкәйдән күреп үстем, үз әти-әниемне дә. Алар менә мин бит инде барыбер бала булсам да хәтерлим. Төрле чаклар булгандыр. Мин начар дип әйтмим. Менә бала бит ул бөтенесен күрә, сеңдерә. Мин начар ситуацияны әйтмим. Менә мәсәлән, бер нәрсәне мин хәтерлим, алар шулай шыпырт кына утырып, иртән әти-әнинең менә шулай сөйләшеп, менә булай итербез инде, менә шулай итербез инде. Һәм ул сиңгәндер барыбер. Руслар әйтмешли, подсознаниедә утырадыр ул. Һәм без белепме, белмичәме, аны уйлап микән, уйламыйча дамы, без үз әти-әниләребезне кабатлап, аларга да үрнәк булып, менә шулай алар шишкән теге яхшылыкларны да ничек дип әйтергә, хәзер әйтәм. Менә проблемалар дип әйтәсе килми минем, менә килеп туган хәзер әйтәм. Каршылык та димим инде. Менә шишкәннәр бит алар. Менә шулай без дә Аллаһ Тәгаләдән сорап кайсы бер вакыт инде безгә булыш дип. Менә шулай үзеннән-үзе үзең теләсәң, тырышсаң, юлына чыгасың аның. Юлын табасың. Әйе.
Менә ир баланы кечкенәдән егет кешегә еларга ярамый дип үстерәләр бит инде. Сез бу фикер белән килешәсезме? Әсәрчә әйтәм. Мин үзем нечкә күңелле идем. Мин яшерен батыры түгел, елый идем мин бәләкәй чакларымда. Мин инде акырып җыламый идем. Теге менә яшь китә күздән. Берәр авыр сүз ишетсәм, мәсәлән, ишен эшләргә онытсам, мәсәлән, мәктәптә эшләдеңме? Юк диедем, мин басайым да елый идем инде. Мин яшәп китә биттән инде. Аннары укытучы инде әйтә миңа, урыс теле укытучысы Диляра апа. Ничек яшәрсең син бу дөньяда дип инде мин ул вакытта ан сүзләрен бәлки аңлап та җиткермәмендер инде. Ничек кенә яшәрсең икән син болай булсаң, ничек кенә тормыш итәрсең икән дип шундый сүзләр бар иде. Әле хәзер быел да менә авылга концерт белән кайткан идек. Анда китап тәкъдим итү булды инде, безнең авылыбызның китабы чыкты. Авыл турында. Шунда укытучым килгән иде карарга. Шунда шаяртып та шунда шаяртты да әле укыды инде, укыды, җылый укыды ди. Шун мин инде җыламасын дип әйтә алмыйм. Кешенең күңеле бәлки аңа кешенең күңел халәте бит инде кешенең төрлечә. Бәлки балага бәлки чакта елап калырга кирәктер. Аннары үскәч ул бәлки менә бәлки чакта әйтсәң җылама дип. Ул аннары теге куркып калып, үскәч бәлки ул нәрсәдер булса эшли алмас теге. Менә җылап бетерсен, җылыйсы килсә бәлки чакта. Аннары үскәч инде билгеле бала аңлый, аннары җыламый. Гомумән ир-ат өчен күз яшьләре ул йомшаклык, ниндидер көчсезлек билгесемени? Бала чакта мин аны көчсезлеккә санамыйм. Үскәч тә инде алай теге менә мин хәзер дә нәрсә яшереп торганы. Кайсы вакыт күңелем тула, мин үзем теге гаиләмнән, мәсәлән, үзем гаиләмнән мин күз яшьләремне яшермим. Мин бит аны теге бер сәгатьләр буе җылап утырмыйм анда. Әзенә шул яшь агып ала да, мине беләләр шундый икәнемне. Безнең әтиебез хисле, шулай булып ала, шулай тиеш шикелле. Әти бераз сөртеп ала да яшьләрен, бәтәменә шундай гадәткә керсә инде. Мин аны ир өчен инде Мин аны көчсезлеккә кертмәсем, мәсәлән. Мин дә шулай сезнең фикердә. Мин дә көчсезлеккә кертмәсем. Рәхмәт. Сәхнәдә спектакль барышында көтелмәгән борылышлар булганы бармы? Ул еш булып тора безнең. Шуның берәрсен искә төшерегез әле. Әле менә күптән түгел генә берсен искә төшергән идем, менә нишләптер без сорагач искә төшми ул. Шул инде безнең артистларның сүз оныту. Сүз оныту шул кызык моментлар. Мин бер спектакльдә укыган идем, сезнең таеп егылган дип. Алай да булгандыр. Егылулар да була. Менә мәсәлән бер спектакльдә инде. Диляфру спектаклендә анда мин киләм дә булай качып кына Галима абый артыннан ул миңа күкәй ыргыта, йомырка инде. Шунда берсендә йомырка кирәк бит шулай күзгә эләгергә. Менә нәкъ күзнең ортасына килде дә шулай шәпәлде, шулай ватылды әле ул. Тамашачы көлә, озак кына көлделәр. Бөтен үзебездә инде мин үзем ышкынам инде, бер ышкынсам туктап булмый. Менә кирәк бит шулай. Аннары нәкъ шул спектакльдә әле миңа теге кызык итеп әйтмәдем инде теге. Галима абый мен әйтәм, ул шәбәш әнде бит инде ватылды. Мәгез мен әйтәм, күкәйегез дим инде шулай итеп. Миңа теге спектакль бара бит. Менә шулай кызыклар. Аннары ни әйтә, Диляра абый әйтә, күкәйдә эшегез булмасын дип шулай импровизациягә кереп китәбез без. Алай теге кызык та шулай. Аннары берсендә шулай кызык моментлар дигәч, бер спектакльдә бала менә уйныйбыз, нәрсәдер уйныйбыз, и бер бала нәрсәдер тавыш чыгарды да, мин шуны туктадым да булай итеп, оценил инде урысча әйтмешли. Уйнадым да, тамашачы шуны күтәреп алып, тоже көлгән иде. Кызык. Игътибарны җәлеп итә дигән тамашачыларның тавышы да. Сәхнәдәге кешеләрнең, артистларның. Менә шулай төрлечә булырга мөмкин.
Һәр вакыт үзегез белән йөртә торган 3 әйберне атай аласызмы? 3 предмет. Ага, атыйбыз хәзер. Минем үзем белән гел биштәр йөртәм мин. Анда минем кирәкле әйберем дә юк. Анда инде ләкин мин зур әйбер йөрткән шикелле үземнең кыяфәт ясап, әллә кем булып шуны йөртәм инде. Имештыранда Бу мин берсе. Имештыранда мин рольләрем инде, анда минем шундый әйбер дә юк инде. Менә шулай гадәтләнгәнем, нәрсә дә булса, җилкәдән кулдан булырга тиеш. Берсе шушы. Үзем белән тагын нәрсә йөртәм? Телефон. Инде телефон йөртәм. Аннан башка яшәп булмый. Машина чыгышы. 3 әйбер. Димәк, иң мөһим әйберләр. Мөһим дип инде менә искә төшкән әйберләр шул инде. Яхшы. Раил, бүген сезнең туган көнегездә бит әле. Без сезне Сәхнә журналы исеменнән, чын күңелдән, ихлас күңелдән туган көнегез белән тәбрик итәбез. Сезгә ныклы сәламәтлек һәм дә инде сүнмәс, сүрелмәс иҗат дәрте телибез. Шулай да менә туган көнегезгә бирелгән иң оригиналь бүләк яисә иң креатив котлауны хәтерлисезме? Хәтерлим. Бу берничә ел элек булган иде. Миңа ничә 29-28 яшь булды микән. Курсташлар, мин Зөлфия хатыным оештырган курсташлар бергә җыелып, төнлә спектакльдән соң әле мин кайттым. Бер нәрсә дә уйламыйм бит инде. Кайтып кердем дә, инде хәзер үзебезчә генә чәй генә эчербез дә инде ятырбыз дип шулай гына инде. Кердем дә инде аяк киемнәр инде. Бер-ике аяк кием әйтәм, абыйлар килгәндер инде. И тынычлык инде. Залны ачсам, анда кеше, ура! Шатлыктан шул күз яшьләрем әз генә калды инде. Атылып чыкмаска. Ул бит шундый зур шатлык, көтелмәгән шатлык. Менә шулай миңа сюрприз ясаганнар иде. Гомергә истә калды. Молодцы. Бүген коллегаларыгыздан котлаулар алдыгызмы әле? Әлбәттә, шул сообщениелар язалар, WhatsApp'та котлаулар, тагын шалтыратулар күбәйттереп, менә шул әти-әниләр котлыйлар бит инде. Безгә озын гомерләр телиләр, безнең өчен куаналар, безгә иң изге теләкләр телиләр. Сезнең менә шул безнең әти-әниле булдык, үзегез дә әти-әниләр булдыгыз. Менә хәзер инде аныкларда да шулай үстәргә насыйп булсын дип безгә матур теләкләр теләделәр. Шулай да сез бүген театрда тамашачылар өчен спектакль уйныйсыз әле туган көнегездә, Алла бирсә. Раил, менә спектакльдә иң яратып башкара торган җырыгыз нинди? Шул җырны безнең укучыларыбызга да башкарып күрсәтегез әле. Яхшы. Менә шул Диләфрүздән Җәмил җырын башкарып үтсәм була инде. Мин алсу таңнар булсам, син зифа таллар булсаң. Мин алсу таңнар булсам, син зифа таллар булсаң. Таллар таңны аңлаган күк, серемне аңлар булсаң. Таллар таңны аңлаган күк, серемне аңлар